Barınızlara hayırlı kеш. Hazır vakit 17 saat 33 minut. Көріп тұрасыз, мен велосипедні ерлер жиынның концертқа. Татар концертына көптен барған жоқ. Космоста бұл Мәскеудегі яқшығына, затлығына концерт залларының бірісі саналады. Келе Үсия Бәдірдинова. Міне оның күшіне һәм энергетикасына асыққанам бір күнде 2 концерт өткәрі. Күндізгі концерт 2-де башланған. Мен ise кешкісіне барам, 7-де башланған. Міне мен барам. ВДНХ өтесі болар концертқа барғанда. Әмә ВДНХ шақтайлы урман өтесі болар. Әне менің артта урман көрінәйме? Шол яғы бар, минус. Міне урманға түші тұрған юл, міне бұл жер асты кешеуі. Мұнда ут бар, ләкин урманда ут жоқ. Шуңа көрә қорқа-қорқағына халықта үргенде һәм велосипедшілар йөри. Міне урманнан шыққаш тағын хабарлашырбыз. Сәлем сізге урман ішінен. Білесің, видеода яқшырақ көріне екен. Онда өз көзлерің белән қарау белән шағыштырганда, әле видеоға ғана қарап барырга инде юлны. Менә кешеләр күренеп ала. Караңгылыкта һәм алар беләсең, өрәк шикелле күренә. Һәм кай вакыт сискәнеп китәсең, өрәкме бу, кешеме? Пока әле менә бер кеше юк. Тегендә урманга кергәндә бер кеше күренеп алган иде. Бәлки өрәк булгандыр, кем белә бит. Менә хәзер барам. Менә оң якта бу зират түгел, монның коймасы бар. Бу японский садик дип атала. Яз көне бик яхшы, матур, монда сакура чәчәк ата. Алла бирсә, анысын да күрсәтермен. Әлегә исәре миңа бу урманны чыгарга кирәк. Тагын әле мин. Вакыт иртә әле. Сәгать 6:30 ярты. Шуңа күрә әле куркыныч түгел. Ләкин әле кайтасы да бар бит. Концерт улмнарда битеп, бу урман аша төнгүн бердә чыгасы була. Ура, менә ВДНХның юлларына чыктым. Онда менә күренмәй инде. Фонарьлар тора. Шуңа күрә урман дигән ул ботанический сад, ботаника бакчасы, ул бик куе. Шуңа һаман гөл өчен пуша. Җәй көне йөрсәм дә, кыш көне йөрсәң дә халык күп йөри аның эшеннән. Әле менә юлда бер 2-3 көнә кеше очрады. Белмим, яшьләйдер, бәлки халык шур лидер йөрергә, әнишләп куймаска чыннан да. Көндез йөрергә рөхсәт ителә бит, әнишләп кич белән. Юк, йөрергә ярый, ләкин шартлар тудырылмый. Минем өчен бу баш ваткыч булды. Миңа әнә теге якка чыгарга кирәк, әйме космоска. Ләкин каян чыгарга, ничек барырга белгән юк, чөнки менә монда бик зур күпер аерып тора. Мин бер якта, космос икенче якта. Менә хәзер алга таба китәм. Бәлки анда берәр бардыр. Чыгарга урын. Йөри торгач килеп чыктым бер хикмәтле җиргә. Әнә минем артымда күрәсезме? Рабочий колхозница, Мосфильм фильмнары бар бит. Анда башта килеп чыга рабочий колхозницасыны. Менә мин шуның янында, әнә тегендә. Ну барыбер космос теге башта. Ничек тә чыгасы инде. Аллаһка шөкер, космоска килеп җиттем. Агачлар артында күренми, ләкин кая куярга белмәдем велосипедны. Менә шушында таптым бер фонтан. Бу фонтан хәзер эшләми инде. И шуның бер турбасына менә чыбык белән бәйләп куйдым. Аның махсус чыбыгы бар код белән. Концерт әле үзе тегендә өстәрәк. Шуңа күрә алмаслар дип уйлыйм инде. Кемгә кирәк ул велосипед? Тем более шикләнерләр, бунда бүтән җирдә камера бар. Әнә зур чират монда. Бүтән кешенең Илсияны күрәсе. Менә килдем Илсияның концертына. О! Монда минем иптәш малай Рәис. Сәлам. Сәлам. Карагыз. Сәлам. Сәлам. Бу минем иптәш малай Рәис. Рад видеть. Менә аның хәләл җифете Гөлнара. Это так называется? Әйе. Беләсезме, подписчиклар белергә тиеш. Это звучит как халяль GPT, примерно. Юк, ну, ярый хәрәм җифете димәгәнгә рәхмәт әйт. Аллаһка шөкер. Видеода мин сезгә рөхсәтлек күрсәтәчәкмен. Сез бит минем актерлар булдыгыз теге татарча ябыштыргычларга. Татябыш, точно, без идек. Әйе, менә алар иде. Без идек, без анда. Анда 2-3 пишмага шаучы идек. Әйе.
Безнең автоябыштыргычлар өч почмакны мәхәббәткә әйләндерү сәләтенә ия. Хәзер рейскә берничә сорап бирим әле нормальный камераны әйләндереп, яме? Әйе. Рейс сөйләп җибәр әле менә бу образым турында. Син басып кына тор, мин син сөйлә, мин сине күрсәтәм. Менә бу түбәтәй турында сөйлә, каян алдың? Махсус заказ буенча ясадылар аны. Безнең төркем өчен, минем өчен ясап куйдылар. Инсия Бәдретдинова ИБ бит бар бит әле монда. Ул шул минем рабочий түбәтәй дип әйтик шулай. Тик эшкә генә шулай кунакларны каршылар өчен ия торган түбәтәй. Менә бит. Димәк мин кунак булып чыгам, әйме? Кунак иде, концертның кунагы бит инде. Менә бу нәрсә, менә бу нинди логотип? Шул инде, бу. Курсында кичне хәрефләре бар тагын. Менә карагыз аның кыяфәтен кап-карадан. Менә. Чувствую үземне как Патрикларда. Менә аны сөйләре, бу каян алдың бу нәрсә? Бу миңа бүләк иткәннәр әллә ничә ел элек, инде 25 ел үткәндер инде. Шуннан бирле даже хәтерләмим, даже кем бүләк иткән. Һәм соңгы сорау сиңа менә бармак тотып. Син Русиядә кем булып эшлисең, нәрсәләр эшлисең? Русча әйткәндә вожу сторожу, шулай дип әйтик инде. Саклыйм, ярдәм итәм, йомышлары булса, машинада йөртәм. Техника белән әз генә ярдәм итәм шулай. Саклый торган кеше булгач, димәк, Русиянең акчасы һәм байлыгы бик күп булып чыга, әйме? Аслында үзләр бик яхшы саклый ул. Мин ярдәмсездә. Ярый достар, үзен саклыйм беренчедән. Белүемчә, Русиянең концертлары бик күп, әйме? Йокларга өлгерәсезме соң? Көненә 3-4 сәгать җитә инде шунда. Всё, ярый кул булган, инде халыкка булай дигән. Рәхмәт, килегез концертларга. Гөлнара. Пока-пока. Концертның беренче өлеше тәмам, хәзер халык антрактка таралды. Нәрсә дип әйтим, концерт әлбәттә бик шәп оештырылган. Илсия, ул гомумән бик затлы артист, затлы хатын буларак та минемчә хатын-кызлар игътибар итәчәк аның ни дәрәҗәдә еш костюм алыштыруына. Миңа исә иң ошаганнарыннан шушы программада Илфак абыйның җырлары, беләсез бит инде Илфак Шихапов, Илсия Бәдретдинованың тормыш иптәше иде, аның продюсеры иде. Һәм без Илфак абый белән бергә эшләдек Шәһри Казан газетасында. Һәм Илсия дә ул артист буларак ачылды нәкъ менә Илфак Шихаповның җырлары аркылы. Булмый инде булмагач, Торобас, тагын җырлары күп инде. Һәм менә бүгенге концертта аларның берничәсе яңгырады. Халык монда бик күп, зал исәпләнгән 1000 кешегә, әле җитмәсә көндезге концертта булды алды бит. Анда 1000 кеше. Хәзер кич белән шулай концертта 1000 кеше. Мәскәүдә хатын-кызлар бәдрәфләр янында пробкалар. Шунысы бераз гаҗәпләндерә. Татар концертына килгән кешеләр үзара урысча сөйләшә. Мәсәлән, рәттә утырайдым, пропустите, пожалуйста, диләр. Можно пройтимы? Бер каран татар концертына килгәнсең, син инде бөтен кеше татарча белә, ләкин барыбер урысча сөйләшәләр. Һәм тагын Илсия концертында миңа ошамаган әйбер, ул башкалар, ул кимчелек дигән сүз түгел, ул бәлки миңа гына шулай тоелгандыр.
Менә Зөһрә Шәрифуллинаның репертуарыннан җыр башкарылды. Су буенда учак яна һәм бер вакыт кына Зифа Нагаева иҗатыннан. Siz ничек карыйсыздыр мондай җырларга? Миңа мәсәлән, әгәр дә җыр бер кеше тарафыннан кабул ителгән икән, менә мәсәлән, шул Су буенда учак яна Зөһрә Шәрифуллина, димәк, мин аның башкаруын яратам җырны. Һәм белмим, икенче төрле башка артист башкарса, икенче төрле ошар микән, юк микән, белмим, сезгә ничектер, но мин андый җырларны кабул итә алмыйм. Менә монда сәхнә. Хәзер башлана минем 16-нчы рәт. Шундай яхшы кәеф белән чыктык бүген каршыгызга һәм уйланып басып торган бу бит инде икенче сеанс һәм мин әйтәм, моннан 22 ел элек Мәскәү. Әгәр дә әйткән булсалар, әле теге кечкенә авылларда 10 кешегә, 12 кешегә концерт куеп биргән чакта әйткән булсалар, Илсия, син Мәскәүдә бер көндә 2 концерт куячаксың дип. Вот мин ышанмаган булыр идем. Рәхмәт сезгә, Мәскәү. Рәхмәт сезгә чын күңелдән. Сез минем күңелдә нәрсәләр икәнен күз алдыгызга китерә аласызмы? Рәхмәт сезгә чын күңелдән, Мәскәү. 22 ел буена татар эстрадасында минем исемемне зурлап, данлап, бу Илсия Бәдретдинова дип тотканыгыз өчен. Менә чыктым, халык таралыша башлый. Һәгымән дискотечный өлеше китәчәк. Әле мин ни өчен чыктым, тамак ачты. Тамак ачканда минем башым эшләми, хәл китә башлый. Шул ризык турында гына уйлыйсың. Гомумән кеше шундый нәрсә бит инде. Тамагың булмыйча, син рухи дөньяң турында уйлый алмыйсың. Менә мин дә шуларак хайван шикелле булып чыктым. Хәзер кайтам, ашыйм. Ашау дигәннән, менә мин бит концертларга йөри торган кеше түгел. Шуңа күрә игътибар иттем. Кайбер кешеләрем дә пакет ризык алып килгәннәр. Менә монда күреп тордым. Чөнки күрәсең, алар беләләр, татар концертларының 3-4, ким дигәндә 4 сәгать барачагын. Шуңа күрә төянеп килгәннәр ризык белән. Менә 1 декабрьдә Алла белсә Зәйнәпнең концертына барам. Пакет ризык алып бармам, но һәрхәле үзем белән нәрсәдер алып барырга кирәк. Капкаларга, чөнки кафетериядә чират бик зур. Аны көткәнче, чираты җиткәнне көткәнче, инде антракта бетеп куя, концертында күрми калуым бар. Шуңа күрә алдан күрергә кирәк хәстәрен. Космостан чыгам. Әле тикшергә кирәк, мине велосипедым урынында тора микән, юк микән. Тагын шуңа игътибар иттем, монда татарча шундый кызык сөйләшә халык. Без бит инде, һәрхәллә мин өйрәнгән Казан ягы сөйләменә. Монда мишәрләр. Бер үк уйлый күрмәгез, мишәрләрнең теле ямьсез дип. Ияләнмәгән, шуңа күрә миңа ул бик кызык. Алар шул кадәр ничектер бер тәмле килеп чыгалар, шундый менә үз телләренә, үз теле түгел инде ул, тел татар теле, менә ләкин үз сөйләменә шулай яратып, гашыйк булып сөйләүләре һәм сөйләшүләре бик каты сизелә. Шуңа күрә менә шул яктан да сөендем әле. Хәзер әйдәгез китик велосипед эзләргә. Мин бит концертларга, татар концертларына велосипедым тырпаеп тора. Уйлануларым белән бүлешүне дәвам итәм. Татар концертларына йөри торган кеше түгел, шуңа күрә минем чагыштырырга мөмкинлегем дә юк. Ләкин Илсиянең концерты, минем тоемлавым буенча, ул башкалардан нык аерылып торадыр. Чөнки Илсиядә бөтен нәрсә бар. Матурлык та бар. Зифа буйда бар. Ул бит әле шундый зур коллективны оештыра белергә кирәк. Анда төрле милләт кешеләре тупланган. Ничә инде 7 милләт кешесенең төрле дин вәкилләре менә шулай һәр кайсына аларга үз иҗатын чагылдырырга мөмкинлек биргән. Анда якуты да бар, анда Африкасы да бар, тегесе дә, монысы да, урысы да, татары да. Менә шул яктан да бик кызык, төрле милләтләрнең культураларын күрәсең. Әле Илсия беләсеңме, белмим, ялгышырга куркам, но минемчә ул 2-3 җыр сайын күлмәк алыштыра. Әле ул гадәти кибеттән алып була торган
күлмәкләр түгел, ул махсус билгеле тектерелгән, уйланылган, әле бит аның киеменә туры китереп ансамбль чыгыш ясаучыларның да костюмнары тектерелгән. Ул мин ну акча санар, кеше акчасын санарга ярамый инде, әйме. Но күпме акча китә бит, әйме. Ул бит әле бензинны, ул тегесе, әле бит техниканы алырга кирәк. Ул әле кадр артында күпме кеше бар. Әле бит җырларны яңгыратырга кирәк. Ротация тегесе монысы без уйлыйбыз, әйме. Менә космоста мин исәпләвем буенча, менә мин алган билетым 2000 сум тора. Ну ул иң арзан билетларның берсе. Космоста әйтик 1000 урын әйме. Ну мин исәпләүләр буенча, ну анда 4000, 5000, 6000 сумлык билетлар да бардыр. Менә аларны исәпләсәң, ну уртача әйтик. Ну 3000 дип алыйк дип билет әйме. 1000 кеше ди, 3000-не тапкырлайбыз. 1000 кешегә менә килеп чыга 3 миллион сум. Әйме. Бу иртәнге концерт ди. Кичке концерт тагын 3 миллион. Уйлыйсың, охо, көненә Мәскәү, ну бөтен ул бит әле районнарда да чыгыш ясый. Андагы концертлар мондагы шикелле зур түгел. Ну уйлап тордым, әйтәм, охо, 6 миллион көненә эшли. Эшләп бит инде, әйтәм, концерт аның ансамблендә чыгыш ясаучылар күпме акча ала микән? Берәр 100 мең чыгадыр ким дигәндә. Ну шундый бер һәр кеше бит инде акча турында уйлый, меркантил фикер йөртә. Ну мин дә шулай дип уйлап тордым. Аннан соң уйлыйсың, күпме чыгым китәчәк, китүеме? Ой, ул бит әле машинасы тегесе монысы гомумән чыгымнары бик күп. Кеше акча санаганны ярата ди, ләкин үзеңнең акчаңны санарга кирәк, кешенеке түгел. Кешенең акчасы бар икән, хәләл юл белән эзләп тапкан икән, моңа бары тик сөенергә генә кирәк. Менә сөйләнә торгач килеп җиттем велосипедым янына. Ну, кайтканда, кстати, урман аша кайтмыйм, чөнки ВДНХны ябалар. Башка юл белән кайтачакмын, но шулай ук әнә арттагы рабочий и колхозница сыны янынан үтәчәк. Исән-сау кайтып җиттем. Вакыт 22 сәгать 50 минут. О, калориялар шактый яндырылган бүген. 1380. Шулай дип, Илсөя үпкәләмәс дип уйлыйм. Концертынан иттәрәк киткәнгә, хотя аны белмәячәк кем инде. Аны 1000 кеше иде, мин шул 1000 кешенең берсе. Барыгызга да хәерле кичләр, тынычлыклар, татар концертларына йөрегез, барыгыз. Бердәм булыйк, татарларның бердәм икәнлеген күрсәтик һәр кайда. Пока-пока.